шул хакта Габдулла Тукай әдәби музеенда Зәйтүнә Мавлудованың үзе язган истәлекләре саклана. Һәм хәзер сезгә әлеге истәлекләрне тәкъдим итәргә телибез. Аны Галәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының яшь артисткасы Ләйсән Гатауллина укыячак. Рәхим итегез, Ләйсән. Зәйтүнә Мәүлүдова. Халык шагыйре Габдулла Тукай белән беренче танышуым. Кул язмадан үзек. Фатих абый безне Тукай белән таныштырырга вәгъдә биреп, һәр вакыт редакциягә барып йөрергә кушты. Без байтак вакытлар Тукайны туры китерә алмадык. Язның матур көннәренең берсе иде. Без Әл-Ислах редакциясе яныннан үтеп барганда, Фатих абый ачык тәрәзә янында утыра иде. Без аның белән исәнләшкәч, озакламый идәрәгә Тукай киләчәк, кайтуга монда килегез диде. Без барган җирдә күп тормадык. Фатих абыйның сеңлесе килеп, Фатих абый сезне чакырды, тиз барыгыз, Тукай килде диде. Без идәрәгә барып кергәндә, Тукай, Фатих абый, Вафа Бахтияров дурактан карта уйнап утыра иделәр. Тукай ишеккә каршы утырган, өстендә пиджак, башы яланбаш. Без кергәндә бер күтәрелеп карады. Мин алдан керә идем. Без Фатих абый белән күрештек тә, ул безне Тукай белән таныштырды. Тукай безне түбән карап кына күреште һәм күп сөйләшмәде. Исәнлек саулык сорашты да, уйнавын дәвам итте. Без уенга катнашмадык. Бераз утыргач та чыгып киттек. Бу минем Тукай белән беренче танышуым булды. Икенче очрашуым бик кыска. Мин апаларым белән хәзерге Тукай урамыннан бара идек. Безнең арттан трамвай узып китте. Трамвайның ачык тәрәзәсеннән берәү безгә баш иде. Ул Тукаев иде. Без дә баш иеп, кул селкеп калдык, трамвай чаттан борылып китте. Өченче очрашу. Ялгышмасам, мәдрәсәдән чыккан шәкертләр файдасына бугай. Әдәбият кичәсе оештырып йөриләр иде. Шул вакыт Әл-Ислах редакциясе янында апам белән без Тукайны очраттык. Ул безнең белән күрешеп, озаклап сөйләшеп торды, безне әдәбият кичәсенә барырга чакырды. Үзе кыюсызрак сөйләште. Мөмкин хәтле күзләрне очратмаска тырыша иде. Ул тизрәк китәргә теләсә дә, без, бигрәк тә мин, төрле сүзләр табып, җибәрмәскә тырышып, күбрәк сөйләтәсем килә иде. Дүртенче күрешү әдәбият кичәсендә булды. Ул кичә хәзерге ТЮЗ театры бинасында булды. Бу кичәдә Тукай һәм Сәгыйд Рәмиев үзләренең шигырьләрен укыдылар. Антракт булу белән мин Тукай һәм Рәмиевне уңышлары белән тәбрик итеп, өсләренә конфети сиптем. Шунда Тукай белән күрешеп, озак кына сөйләшеп йөрдек. Бишенче һәм актыккы очрашуым. 1908 ел 12 июнь. Без Казаннан кире Чистайга китәргә булдык. Һәм шул көнне без тиз генә Тукай белән күрешеп кайту өчен редакциягә киттек. Анда кеше күп булу сәбәпле эшкә кермәдек. Тукаевны үзебез янына чакыртып чыгардык. Ул безнең белән урамга чыкты. Без аңа үзебезнең Чистайга китәчәгебезне, бары күрешү өчен генә килүебезне әйткәч, ул бик кызганыч диде. Бераз сорашып торгач, без аның белән саубуллашып киттек. Кайчан, кайсы пароход белән китәсебезне әйтеп аерылыштык. Тукай пристаньга безне очратырга төшәргә вәгъдә биреп калган булса да, без аны яңадан күрә алмадык. Белмим, төшмәде, белмим, төшеп тә очрата алмадык. Шуннан соң Тукайны мин башка күрә алмадым. Ләйсәнгә рәхмәт әйтәбез. Менә сез инде Зәйтүнә Мавлудованың Тукай белән очрашуы турында ишеттегез. Тукай әлеге